Элек-электен киленне бирнәсе белән биреп җибәрә торган булганнар. Невесту отдавали в жены с приданым. А приданое это в стародавние времена это что? Приданое ложили куда? Конечно же сундук. Сундукка салып торган булганнар. Ценные вещи хранили именно здесь. Договорились. Все, друзья. Открываем сундук. Sen de Sige. О, кул чабый гады. Bu seniga. Әтиге. Әтигә һәм Һәм күрәсеңме? әнигә. Әйдәгез әле тагын бер алкышлап алыйк әле. Асияга, Әмиргә.